Hürmetli televizor караучылар, Соба дулкыннары телевидениесенең бүгенге чыгарылышын җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Минем кадерле әнием Ножия Нигъмәт кызы Егоровага бүген 60 яшь тула дип башлана безнең студиябызга килгән котлау хаты. Ул Мариэл Республикасы стеклозавод Мариец бистәсендә яши. Бүгенге көндә ул бер үзе генә гомер кичерә. Әмма ул бер кайчанда ялгыз түгел. Әнием әбидән калган бал кортлары карау һәм тәрбияләү белән шөгыльләнә. Бал кортлары аның иң якын дуслары. Моннан тыш әнием җиләккә йөри, бакчасында җиләк-җимеш яшелчәләр үстерә. Ул чәчәкләр бик ярата. Җәйләрен аның ишек аллары шау чәчәккә күмелә. Әти белән икесе тормыш йөген бергә тартып алып бардылар. Кызганычка каршы, моннан 6 ел элек кадерле әтием бакыйлыкка күчте. Әтинең безнең арабыздан китеп баруын әни дә, мин дә бик авыр кичердек. Безгә бик авыр булды. Чөнки мин әти белән әнинең бердән-бер кызлары. Алар мине кадерләп үстерделәр. Университетта белем алырга булыштылар. Мең рәхмәт аларга. Кадерле әнием, әни диеп дәшү шундый рәхәт. Рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Әни, сине 60 яшьлек олы юбилеең белән чын күңелемнән котлыйм. Сиңа саулык, сәламәтлек, озын гомер, бик яхшы кәеф, шатлыклар һәм оныкларыңның игелекләрен күрергә язсын иде диеп телим. Син булганга күрә әни, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен, озак яшә, исән бул гына. Җырымның моңы, тормышым нуры. Кадерлем минем, газизем минем, игелек тулы олы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әнием минем. Шулай ук минем яраткан ирем Данисның да туган көне. Аны да гомер бәйрәме белән котлап үтәсем килә. Данис, сине туган көнең белән котлап, сәламәтлек, бәхет, шатлык, мул тормыш телим. Балаларыбызны бергә үстереп, аларны олы тормыш юлына чыгарырга, игелекләрен күрергә язсын. Безгә Ходай матур тормыш юлы бирсен. Әйе, бүген безнең гаиләбездә зур бәйрәм, туган көн бәйрәме. Газиз әниемне, кадерле иремне туган көн бәйрәмнәре белән котлап, иң изге теләкләремне җиткерәм. Ихтирам һәм хөрмәт белән Лилия, кияүең Данис, оныкларың Әскәр, Алсу, Аяз дип төгәлләнә котлау хаты. Туган көн иясе Ножия апаны без дә ихластан 60 яшьлек туган көне белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, бәхетле гомер итүләр, кызыгыз, кияүегездән, оныкларыгыздан игелек күреп яшәүләрне Ходай насыйп итсен дибез. Яратылып, кадер-хөрмәттә иң газиз кеше булып, якыннарыгыз рәхәтендә яшәгез. Шулай ук инде Данис әфәндене дә бәйрәме белән котлыйбыз. Саулыкта, сәламәтлектә, тигезлектә матур яшәгез. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш чыккан, сәер итеп бүген, күзен кысып, серле елмаеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Туган көнегез белән сезне, һәм сезне һәм барыгызны да бүген дигәне. Кояш кебек елмаясың бүген, нур сибелә якын тирәңнән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый усал җилләрдән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый усал җилләрдән. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Исән-имин булыйк, бердәм булыйк, сау-сәламәт булыйк иң мөһиме.
Рәббим хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдән калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән.